Үзе таш, үзе бақа. Бигрәк сәерісін тапқаннар инде бу жанварға. Сәлам, дуслар. Таш күлмәкле җаниясын беләсезме? Ә менә мондый зурысын күргәнегез юктыр әле. Таныш булыгыз. Бу типкеле ташбака. Африкадагы җир өсте ташбакалары арасында иң зурысы. Җир йөзендә зурлыгы буенча 3нче урынны алып тора. Аның озынлыгы 83 сантиметрга җитә. Авырлыгы 2 капчык он кадәр. Ягъни 100 килограмм булырга мөмкин. Дөрес, әни ташбакаларының авырлыгы 40 килограммнан артмый. Бу җан ияләренең төп үзенчәлеге кабырчыклы булуы. Аларның кабырчыклары бик күп нәрсә турында сөйли ала. Энгоргия. Кабырчыкка карап ташбаканың якынча яшен билгеләргә мөмкин. Моның өчен ташбака өстендәге сырларны саныйлар. Ел саен 2-3 яңа сыр барлыкка килә. Бу ташбакага 10 яшь шамасы. Кабырчык астында ул бер нәрсә дә сизми дип уйласагыз, ялгышасыз. Ташбакалар кабырчык белән дә сизә икән. Ташбакалар йомыркадан барлыкка килә. Әни ташбака 4-5 чокыр казый. Һәм аларның һәр кайсына 20ләп йомырка сала. Шуннан соң чокырларны яхшылап күмәм. Әни ташбакалар барлыкка килсен өчен 3 айдан артык вакыт кирәк. Йомыркалар яткан комның температурасы 30-32 градус булырга тиеш. Бу ташбаканың нәрсә яратуын беләсегез киләме? Легилемент. Ташбакаларның бу төре яшел үлән, җиләк-җимеш, яшелчәләр ярата. Типкеле ташбака якынча 70 ел яши. Кайберләренең яше 100дән дә артып китә. Китапларда ташбаканы күзлекле һәм бик акыллы итеп сурәтлиләр. Бу җанварлар чыннан да үзләрен ашатучы хуҗаларын танырга, хәтта аның кәефен тоярга сәләтле икән. Бигрәк кызыклы җаниясе булды бу ташбака. Килешәсеңме? Лайк куй. Бүгенгә шуның белән беткән түз.